الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugün Luqman Hakim turunda birinchi söz söylep uzasım kela. Hem Luqman kim bulgan ol, peygamber bulgan ol, yok mu ol? Аны инде галимнәребез ул изге кеше булган, ул бик зур хикмәтләр иясе булган, әмма ләкин пейгамбер булмаган дип атыйлар һәм шуңа күрә аның хикмәтләре, аның сүзләре хәтта Коръәндә аерым бер сүрәдә килгәннәр. Һәм шул сүрәдә берничә сүз сөйләп узасым килә Луқманның үзенең балаларына, үзенең инде улына нәрсә әйткәнлеген, нинди хикмәтләр җиткергәнлеген әйтәсем, сөйлисем килә. Һәм Аллаһ Тәгалә Луқман сүрәсенең 12-нче аятында безгә булай дип әйтә: وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Һәм без ди Луқманга хикмәт бирдек. Һәм ошбу сүзләребезне җиткердек. Аллаһка шөкерле бул, һәм Аллаһка шөкерле булсаң, ул кире үзеңә изгелек булып, яхшылык булып әйләнеп кайтыр дип әйтә. Әмма ләкин әгәр дә кем көферлек күрсәтсә, ул шушы шөкерсезлек күрсәтсә, ул инде Аллаһ Тәгалә аның шушы бузыклыгына, Аллаһ Тәгалә аның әшәклегенә мохтаҗ булмаган. Һәм Аллаһ Раббыбыз мактауга лаеклы булган зат дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгатьне безнең тормышыбызда да ул еш чагыла. Шулай бит, әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итсәк, аның биргән нигъмәтләрен танып, белеп, әгәр дә шөкерле булсак, ул вакытта аның бәрәкәте кире үзебезгә кайта. Һәм менә Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләреннән, Аллаһ Тәгаләнең хикмәтләреннән күп кенә изгелекләр, күп кенә эшләнгән гыйбадәтләр, алар кире үзебезгә кайта. Шул ук алыйк мәсәлән, курбан чалу мәсәлән, курбанны чаласың, Аллаһ ризалыгы өчен инде шушы гыйбадәтне башкарасың, аннан соң аның кире ите үзеңә кайта. Әллә кай югалмый, кайдыр китми. Хәтта менә галимнәребез әйтә бит инде, курбан чалсаң ди, аны 3 өлешкә бүлү хәерле дип әйтәләр, әмма ләкин тулысынча үзенә калдырса да, бер кешедә бер гаип сүз әйтә алмый дип әйтәләр. Һәм шуңа әгәр дә кеше шөкерле булса, шушы шөкер иткән нигъмәте үзенә тагын да күбрәк бәрәкәт белән кайта һәм Аллаһ Тәгалә арттырырмын дип Коръәндә әйтә. Әмма ләкин кеше күфрлек күрсәтсә, һәм монда күфрлек сүзенең мәгънәсе, тәфсире шөкерсез булса, рәхмәт әйтмәсә, көне, төне Аллаһ биргән нигъмәтләрдән куллана, көне, төне буена шушы тормышын кәефле рәвештә үткәрә, әмма ләкин шуны танымыйча, Аллаһка шөкер итмичә, әгәр дә ул шундый хәлдә кала икән, шөкерсез кала икән, Аллаһ Тәгаләгә аның мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгаләгә аның рәхмәте кирәк түгел. Аллаһ Раббыбыз, без бит инде Ихлас сүрәсен укыганда нәрсә дип әйтәбез? Кул хуаллаһу әхәд, әйт, ул Аллаһ бердән бер заттыр. Аллаһус самад. Аллаһ бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгелдер. Аның бер хаҗәте дә юк. Шуңа күрә без Аллаһның мәхлуклары Аллаһка шөкер итмәсәк тә, без аңа бер нинди зарар да китермибез Аллаһ Раббыбызга. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ бай, бер нәрсәгә мохтаҗ түгел, Аллаһ мактау иясе дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуннан соң, 2-нче аятта, моннан соң килә инде, Аллаһ Тәгалә әйтә: وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Һәм менә ди Луқман үзенең улына вәгазьләп, насихатләп эндәште. Эй минем улыкашым, Аллаһка ширк кылма, Аллаһка тиңдәш китермә, дөреслектә ширк иң зур золымлыктыр дип әйтте. Һәм монда мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез әйтәләр,
Менә шушы аятләрдә ди, Аллаһ Тәгалә Луқманның сүзләрен китереп безне тәрбияли, безне әдәпкә чакыра. Һәм нәрсә ди? Ул үзенең улына Луқман, әйме, ничек итеп эндәште ди? Вәгазьләп, нәсихәтләп эндәште, һәм эндәшкәндә дә ул улына улыкашым, сыночек мой любимый, дип шушындый йомшак сүз белән эндәште дип әйтәләр. Менә җәмәгать, әгәр дә хәтерегездә булса, элек, менә әгәр дә картиналарга карасак инде, элек безнең халык ничек яшәгән, гомумән Россия халкында ничек яшәгәннәр. Кич белән гаилә, зур гаилә булган гадәттә, әти, әни, балалары, кызлар, малайлар җыелышалар аска, гостиныйга төшәләр дә, и шунда әти кеше китап алып укып утыра. Һәм калганнары тыңлыйлар. Шулай бит. Яки мәсәлән, икенчесе әни кеше укыймы, яки башкасы укыймы, ләкин мөһиме, булар җыелышалар. Булар нәрсәдер укыйлар, нәрсәдер өйрәнәләр, һәм файдасы бөтен кешегә, бөтен гаилә әһелләренә тарала. Бүген безнең көннәребез ничек? Бүген кич белән кайта әти, әни, бүген балалар мәктәптән кайталар, и бетте. Таралышалар бөтен бүлмәләренә, бөтен почмакларына, һәрберсендә смартфон, һәрберсендә планшет, һәрберсенең яраткан сайтлары, ютублары, фәләннәре, төгәннәре, и бетте. Бөтен йорт тынычлыкка шундук күмелде. Менә мондый җыелышулар, менә мондый фикер алышулар, нинди дә булса, хәлне просто белешү, менә бу җәмәгать кызганыч бүгенгесе көндә юкка чыкты диярлек. Бит Аллаһ Тәгалә безгә нинди үрнәк күрсәтә? Улына эндәште ди. Улы белән сөйләште ди. Һәм менә бүгенгесе көндә инде ишетеп торабыз бит инде, теге гәҗитләрдә язалар, яңалыкларда күрсәтәләр балаларның төрле җинаять эшләүләрен. Һәм менә монда шушы тәрбия, воспитание белгечләре алар әйтәләр инде, күбесе белән ди, әти, әнисе контактта булмаган. Сөйләшмәгәннәр, белмәгәннәр, бала үз дөньясында, әти, әни үз дөньясында. Кайда очрашалар булар? Булар очрашалар ашаганда, булар очрашалар бер кая барганда, бетте. Әмма ләкин әти, әнинең үз кайгылары, үз дөньясы, үз нәрсәләре, балаларның үз мәсьәләләре, үз әйберләре. И шулай итеп, бала ялгышып, инде адашкан юлга басып, таяк юлга басып, үз-үзенә нәрсәдер уйлап, курып, шушындый әшәкелекләргә төшә. Әгәр дә әти, әни сөйләшкән булса, хәлен белеп, ничек көнең үтте, нәрсәләр эшләдегез, дип, гадәти шундый сорау алулардан башлап, һәм шуннан соң берәр мәгънәви, тәрбияви дәрес биргән булса, сөйләсә, безнең динебездә пәйгамбәрләр кыйссасы тулган, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям тормыш сирасы, китаплары, алар бик зур, һәм һәрберсе балага мавыктыргыч рәвештә җиткерергә була, сөйләргә була. Һәм шуңа күрә сөйләшергә кирәк. Шуңа күрә вәгазьләргә кирәк. Шуңа күрә балаң белән контактта, сайт ВКонтактеда түгел, турыдан-туры контактта булырга кирәк. Һәм нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Ул улына эндәште ди, һәм эй улыкашым дип сүзен башлады ди. Улыкашым, сыночек мой, я бунайя. Менә бу җәмәгать безгә тагын бер тапкыр ислам дине кырыслык дине түгел. Ислам дине йомшаклык дине, ислам дине әдәп дине. Пәйгамбәребезне дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз нәрсә ди? "Вәләү кунта фаддан гализал калби ланфадду мин хавлик." Әгәр дә син каты бәгырьле булган булсаң дип әйтә. Фаддан гализал калб, әгәр дә шушындый әшәкенни сүзле булган булсаң ди, синең яныңнан качышып бетәрләр иде дип әйтә. Бүген кызганыч, бүген хәтта әти, әниләр кайсысы күбрәктер әйтә алмыйм, әнисеме, әтисеме, ләкин бар шундыйлар, балаларына бик кырыс сөйләшәләр. Гел тавыш күтәреп, гел нәрсә өчендер сүгеп, гел нәрсә өчендер балаларына теге недовольстволарын күрсәтеп, һәм күп кенә вакытта балаларына эшендәге булган проблемаларны, яки урамнан килгән нидә булса проблемаларны балаларына проецировать итеп, аларны да шушы үзләренең настроение булмаулары, кайгыларына кертмәкче булып каты бәреләләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, тәмле сүз, җылы сүз, җан азыгы дип әйткәннәр безнең халыкта шулай бит. Шуңа күрә балаларга эндәшкәндә дә, балалар белән сөйләшкәндә дә йомшак сүзләребез белән, аларның дәрәҗәсен кимсетмичә, аларны ничек әйтим инде, алар белән ситуация итеп, аларны зур кеше итеп инде, аларга дәрәҗә биреп, әгәр дә мөгамәлә кылсак, иншаллаһ һичшиксез файдасы була.
Һәм нәрсә дип әйтә Луқман улына ди? Эй улыкашым дип әйтә, Аллаһка тиңдәш китермә. Чөнки ширк, Аллаһ Тәгаләгә ширк кату, тиңдәш китерү иң зур золымлыктыр дип әйтә. Самая великая несправедливость дип әйтә. Һәм менә бу җәмәгать Луқманның улы өчен нәрсә турында борчылуын күрсәтә? Улы иманлы булсын, динле булсын һәм иң мөһиме Аллаһы Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләне барлаучы, Аллаһ Тәгаләне берләүче, Аллаһка гына гыйбадәт кылучы булсаң иде дип эндәшүе җәмәгать. Чөнки менә әлбәттә нормальный булган әти-әни, алар бөтенесе дә үз балаларына яхшылык телиләр. Үз балаларына бәхет телиләр, үз балаларына тынычлык телиләр. Ләкин менә шушы бәхет, ничек әйтим инде, бәхет күрсәткече, бәхет теге шаблоннары төрле әти-әнидә төрлечә булырга мөмкин. Кемдер уйлый, балам сау сәламәт булсын, кемдер тели, балам тук булсын, кемдер тели, балам матур булсын, кемдер тели, балам танылган спортсмен булсын, көчле физик яктан киң ниткән, теге зур тәҗрибә туплаган кеше булсын дип уйлый. Кемдер уйлый, балам минем зур математик булса иде, берәр галим булса иде дип тырышалар. Әйе, алары да кирәк, һичшиксез. Баланың да сау сәламәт булып, бәхетле итеп яшәве, физик яктан да күнеккән, башы да эшли торган яхшы бер кешегә үсүе, әверелүе ул бөтен ата-ананың максаты булырга тиеш. Әмма ләкин иң беренче чиратта, иң беренче урында, приоритетта безнең нәрсә? Безнең иман булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләне берләү булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләне бар итеп санау булырга тиеш. Ни өчен? Чөнки әгәр дә бала шул яктан, дин ягыннан бик зәгыйф булса, яки бөтенләй Аллаһ ачуына китерә торган сүзләр, гамәлләр кылса, яки инде Аллаһ Раббыбызга тиңдәш китерә торган сүзләр яки эшләр эшләсә, бу нәрсә дигән сүз җәмәгать? Бу бала, димәк, үзенең дөньясын харап итәчәк һәм үзенең ахирәтен дә харап итәчәк. Һәм менә бу бик тә аяныч булган әйбер. Чөнки дөньяның авырлыкларына түзеп була. Әйме, кемнәр инде 90нчы елларны яшәгәннәр һәм аннан соң да иртәрәк булган вакытларны яшәгәннәр, алалар беләләр. Әйме, инде ашарга булмаган чакларда булды, киемнәр дә бик җүнле булмаган чакларда булды. Шулай бит авыр вакытлар булды. Аларны Аллаһ рәхмәте белән үтеп яшәргә була, баштан кичәргә була. Ләкин Аллаһ Тәгалә бәла казалардан сакласын. Әмма ләкин әгәр дә кеше шушылай итеп баласын тәрбияләп, үстереп тә кыямәт көнендә берсе бер якка, икенчесе икенче якка китүе җәмәгать, ул бик тә аяныч булган хәл. Һәм менә монда инде берәйбер дә уже үзгәртеп булмаячак. Бу дөньядагы авырлыкларны үзгәртеп була. Ахирәттәге авырлыклар алар инде мәңгелеккә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә Луқман Хәким баласына карап, ул безгә иң беренче әйберне аңлата: бала иманлы булсын, бала Аллаһ Тәгаләне танысын, Аллаһ Тәгаләне белсен дип әйтә. Һәм менә шулай ук менә әйтергә кирәк җәмәгать, менә бала әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән курыкса, бала әгәр дә Аллаһ Тәгаләне таныса, Аллаһка гыйбадәт кылучы булса, әйме, ул җәмәгать аның бәрәкәте ул бөтен әти-әнигә дә җитәчәк. Бу дөньяда да бәрәкәте булачак, ахирәттә дә бәрәкәте булачак. Чөнки изге бала, әйме, ул инде теге безнең хәзерге заман теле белән әйтсәк, это самая выгодная инвестиция, самая прибыльная инвестиция. Ул сине бу дөньяда сине караячак, сине ата-ана хакын үтәячәк, ул ахирәттә дә. Син инде кабер астына киреп яткач та, әйме, инде әллә качан вафат булсаң да, синең тере булган изге балаң сиңа дуга кылып торачак. Шуңа мөхтәрәм җәмәгать, баланың иманлы булуы балага да файда, әти-әнисенә дә файда, һәм тирә-яктагы кешеләренә дә файда булачак. Әйе. Алга таба, һәм Аллаһ Тәгалә икенче васыятькә, Луқманның икенче васыятенә күчә. Икенче васыяте ул ата-ана хакын үтәү. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва вассайнал инсана биwalidayhi حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير." Һәм без кешегә ата-анасына
изгелек кылырга васият бирдек дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм аның анасы дип әйтә, авырлык өстенә авырлык белән күтәреп йөрде ди. Күкрәктән 2 елдан соң аерды ди. Шуның өчен миңа шөкер ит һәм әти-әниеңә шөкер ит. Ахыр чиктә миңа кире кайтачаксыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм дәвам итә: "Ва ин җаһадака ала ан тушрика би ма лайса лака биһи илм, фала тути'һума ва сахибһума фид дунья ма'руфа." Һәм әгәр дә алар сиңа, ягъни синең әти-әниең сиңа Аллаһка ширек кыл дип әмер итсәләр, аларга ул вакытта буйсынма. Ләкин алар белән бу дөньяда яхшылыкта яшә дип әйтә. Һәм миңа ияргәннәр юлы белән бар, һәм барыгыз да миңа кайтачаксыз, һәм шуннан соң мин сезгә кылган гамәлләрегез хакында хәбәр бирермен дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу 2 аятта Аллаһ Тәгалә беренчедән әти-әнинең баласына карата булган шушы ничә әйтим инде заслугалары дип әйтикме инде, әйме, ата-ана хакын Аллаһ Тәгалә җиткерә. Һәм бигрәк тә әни кешенеке. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Хамалатху уммуху вахнан ала вахн. Аны ди, анасы шушы баланы авырлык өстенә авырлык белән күтәреп йөрде ди. Беренчедән 9 ай буена карнында йөртә, бик авырлыклар белән шулай бит. Һәм анасын бала дөньяга килгәннән соң да әле ничек әйтим инде яшь бала әле зур иттереп бер әйбергә мохтаҗ булмаган хәлгә җитергә әле бик күп вакыт үтәсе бар. Һәм шуңа ул 9 ай белән имезү белән генә тәмамланмый. Әни кеше һәм аннан соң әти кеше дә алар бик зур авырлыклар кичерәләр шушы баланы кеше итүдә. Һәм шуңа Аллаһ Тәгалә безгә менә әнинең кадерләр өчен бер сәбәбен безгә күрсәтә. Нәрсә дип әйтә? 2 ел буена имезде, карады, авырлык өстенә авырлык булса да, ул аны йөртте дип әйтә. Һәм менә монда әйтеп узарга кирәк инде, чөнки еш кына сорау сорыйлар. Имезү ул обязательнымы 2 елга хәтта булырга тиешме дип әйтәләр. Галимнәр бу хакта әйтүләренчә, алар әйтәләр, имезүнең иң тулы вакыты, то есть самый совершенный срок это 2 года дип әйтәләр. 2 ел. Ләкин 2 елга хәтле дә, әгәр дә тәмамласа, монда инде ярамый әйтергә, син дөрес эшләмисең, син хата кыласың, гөнаһ кыласың дип әйтергә ярамый. Гөнаһ түгел, хата түгел, әмма ләкин, ягъни теге 100%ка хәтле җиткерәсе килсә, зарядкасын баланы заряжать итәргә, ул 2 елга хәтле сузыла. Ләкин аңа хәтле иртәрәк тә әгәр дә бетерсә, әни кеше, ул инде гөнаһ түгел, ул тыелмаган, һәм гомумән әни кеше дә, әти кеше дә шул исәптән, алар инде бала мәнфәгатьләрендә, то есть баланың ягын көйләргә тиешләр, баланың ягын карарга тиешләр. Әгәр дә бала шушы ана сөтенә мохтаҗ икән, әни сөтендәге булган шушы файдалы нәрсәләргә мохтаҗ икән, әни кеше аны әгәр дә шушы сөтеннән мәхрүм кылса, ул инде балага золымлык була. Это будет несправедливость по отношению к своему ребенку. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать әйтергә кирәк, 2 яшькә хәтле бетерсә дә була, ләкин иң тулы вакыты 2 ел диелә. Һәм аннан соң шулай ук Аллаһ Тәгалә бу аятта бала каршында әнинең хакы зур булганлыгын күрсәтә. То есть даже әтигә дә карый. Әни хакы зуррак. Ни өчен? Вот просто Аллаһ Тәгалә бит безгә Коръәнне уйлар өчен бирә. Коръәнне фикер йөртер өчен безгә аятларда төрле кыйссаларны китерә, төрле шушы ниләрне, насихатларны китерә. Менә уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә әйтте, әнисе ди авырлык өстенә авырлык йөртте ди, һәм 2 елга хәтле имезде ди. Менә уйлап карагыз, менә мин үзем ир кеше булсам да, ләкин менә берәр әти кешегә әгәр әйтсәң, так, кардәш, менә рәхмәт сиңа, менә бу синең малаең, менә бу синең кызың, пожалуйста, 9 ай буена кулына күтәреп йөр. Күтәреп йөргәннән соң, үзе имза алмаса да, менә сиңа шешә, 2 ел буена, пожалуйста, смесен җылыт, су белән алмаштыр, ашатып йөр. Һәм аннан соң, әле 2 елдан соң да, әни кеше бит күтәреп йөри бит инде, шулай бит. Бала бит ул башта
3 килограммлы, 4 килограммлы туа, аннан соң үсә башлый, 10 килограммга хәтле җитә, 15 килограммга хәтле нитә, теге арта башлый. Аны кем кулында күтәреп йөри? Накачанный, көчле шундый әти кеше күтәреп йөриме? Гадәттә әни кеше күтәреп йөри. Шулай бит? Һәм әйтәбез шушы кардәшкә, давай бисмилла, менә шушы 10 килограммлы балаңны, пожалуйста, менә шушы киләсе 5 айда, җәй көне дә, кыш көне дә күтәреп йөр. Рәхмәт сиңа шушы ниләрең өчен дип. Әгәр дә без әйтсәк, җәмәгать, 99% алар әйтәчәкләр, никогда дип әйтәчәкләр, әйме? Или даже бер көн йөрсә дә, потом ярар, ардым мин, миңа бер сутка тимәгез, миңа кагылмагыз дип әйтәчәк инде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы әни кешенең баласын шулай йөртеп үстерүендә дә, әлбәттә, әнинең хакы бик зур. Һәм бала кеше, әйме, бу дөньяда күпме генә яшәсә дә, барыбер әнисенә дә, әтисенә дә тутырып бетерерлек җавап кайтара алмый. То есть он не сможет никогда ребенок ответить сполна ни своему отцу, ни своей матери. Кайтарып бетерә алмаячак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә күп кенә аятларында Аллаһка ышану белән бер рәттән безгә нәрсә дип әйтә? Әти-әниеңә итәгатьле бул дип әйтә. Ата-ана хакы дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә ничек кенә тырышсак та, ләкин әти-әни хакын без үтәп бетерә алмыйбыз. Алар үз башыннан кичергән әйберләрне, алар күргән авырлыкларны без җәмәгать аларга рәхмәт әйтеп тә, нинди дә булса күчтәнечләр биреп тә бетерә алмыйбыз. Менә бер сахаба әйткән, бер сахаба Абдуллах ибн Умар, ялгышмасам, аннан сораганнар. Эй Абдуллах дип әйткәннәр. Әгәр дә әниемне аркама утыртсам дип әйтә, менә булай кыш нитсәм, өстемә утыртсам ди. Һәм шулай итеп бөтен хаҗны җәяү йөреп чыксам, әни хакын үтимме ди? То есть сделаю ли я что-нибудь такое равносильное тому, что делала моя мать, если я полностью посажу свою мать на спину и весь хадж пройду вместе с ней пешком? Һәм шунда Абдуллах ибн Умар әйтә, юк, дип бер кашанда дип әйтә. Ул хәтле хаҗ кылсаң да, ул хәтле эшләсәң дә, син аны башкарып бетерә алмассың, чыга алмассың дип әйтә шушы сахаба. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә ата-ана хакын үтәргә куша. Ата-ана хакын үтәргә куша. Ләкин Аллаһ Тәгалә былай ди: әгәр дә сине әти-әниең миңа, ягъни Аллаһ Тәгаләгә, Раббыбызга ширк кыларга мәҗбүр итсәләр, аларга буйсынма дип әйтә. Менә бу җәмәгать динебездәге төп кагыйдә, Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям моны хадисләрендә әйтә: ла таата ли махлук фи маъсиятил халик. Аллаһ Тәгалә барлыкка китерүче, халык кылучының гөнаһына китерә торган эшләрдә Аллаһның мәхлукларына буйсынып булмый дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шуңа кайсы бер вакытта теге кешеләр кайталар инде, әтинләренә кайталар, мәсәлән, әйме, авылга кайталармы, кунакка, өйләренә киләләрме? Шунда әти кеше әйтергә мөмкин: улым, менә папирос беткән, бар кибеткә чыгып керәле, пожалуйста, пиво алып керәле, мәсәлән. Или әни кеше анда, мәсәлән, берәр шундый әйбер сораса, яки нигә соң инде намазыңны укыйсың инде, яшь бит әле син, укырсың әле намазыңны. Яки, мәсәлән, нигә яулыгын киеп куйдың инде, чәчләрең матур бит, прическаң матур бит, сал инде ул яулыгыңны дигән сүзләр белән әгәр дә әти-әни мөрәҗәгать итә икән, ул җәмәгать аларга: бу бит минем әтием, бу бит минем әнием, аларга буйсынырга кирәк. Хәзер әти алып керәм мисәң, хәзер янында бер ниләр кибеттән әйберләр дип, алай буйсынырга ярамый җәмәгать. Алай кылырга ярамый. Ни өчен? Чөнки ата-ана хакыннан да важныйрак, зуррак әйбер ул Аллаһ Тәгалә Раббыбызның хакы. Аңа тиңдәш китермәү, аңа ширк кылмау, аның ачуына китерә торган эшләр эшләмәү җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә бу вакытта әти-әнигә инде буйсынып булмый. Һәм кеше әгәр дә буйсынса, ярар инде дип әйтсә, ул үз өстенә гөнаһ ала. Ләкин әти-әни шундый сүзне әйтсәләр дә, шушындый әйберләргә чакырсалар да, без алар белән как должны взаимодействовать? Без алар белән ничек сөйләшергә тиеш? Без алар белән ничек эш итәргә тиеш? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәлә тути'һума", аларга буйсынма ди, "ва сахибһума фид дунья ма'руфа". Ләкин алар белән бу дөньяда исән булганда, яшәгәндә дип әйтә, алар белән яхшылыкта яшә дип әйтә. Живи с ними достойным образом, хорошим образом дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу җәмәгать безгә тагын бер әйберне күрсәтә. Менә
күп кенә вакытларда без үзебез намазга басып та, әти-әниләребез намазда булмаганда, без әлбәттә аларга яхшылык телибез. Әти-әниемнең иманлы булуларын, намазлы булуларын, әйме, шушы нидә булса гөнаһларын калдыруларны без аларга телибез. Ләкин безнең теләкләребез кайвакыт бик каты итеп бәрелә аларга. Хикмәтсез рәвештә чыга. Ниндидер әйтим инде, менә күңелләрен төшерә торган, әйме, хәлдә аларга килеп җитә. Һәм еш кына әти-әнинең намазга басуында киртә булып тора кем? Аның инде шушы әзрәк катырак эндәшүче, катырак бәрелүче кызы яки малае. Менә бу җәмәгать, мин моны үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм инде, хәзрәт буларак эшләгәндә, кайсы бер вакытта менә әти-әниләр киләләр, әниләр бигрәк тә инде җылап киләләр. Менә малаем ди, менә кызым ди, намазда нидә ди, җүнәп сөйләшми дип әйтә, кычкыра ди, вы заблудший, вы фәлән, вы төгән дип әйтәләр ди. Ул бит минем күңелем төшерә ди, мин бит аны күпме үстәдем, күпме ниттем ди, и чтобы хәзер ул шушындый сүзләр әйтеп йөртемни миңа дип, инде теге борчылган хәлдә киләләр. Һәм менә шушы хәлгә җиткерүдә без гаепле, без үзебез гаепле. Без аларга йомшак итеп эндәшкән булсак, без аларга хикмәт белән караган булсак, без аларны әгәр дә шушы хаклыкка, яхшылыкка, матур итеп чакырган булсак, алар кайчан да булса җавап бирерләр иде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә кагыйдә куя. Ягъни әти-әниең ширеккә чакырсалар да дип әйтә. А что может быть хуже, чем ширеккә чакыру? То есть, хәтта зур гөнаһлар эшләү ул ширек белән бер дәрәҗәдәге гөнаһлар түгел. Һәм шуңа Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ширеккә чакырсалар, ягъни иң түбән дәрәҗәгә җитсәләр дә дип әйтә, сахибһума дип әйтә. Алар белән бергә бул, бу дөньяда аларга яхшы мөгамәлә күрсәт дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә инде күркәм әдәп әхлак бирсен, әти-әниләребезгә карата сабырлык бирсен, хикмәт бирсен, һәм шулай ук әти-әниләребез дә бездә инде үзенең күз караларын, үзенең рәхәтлекләрен тапсалар иде, үзләренә инде картлык көннәрендә бер терәк итеп безгә карасалар иде, безне шулай хис итсәләр иде дип әйтелә. Әйе, алга таба Локман Хәкимнең 3нче васыяте. Димәк, беренчесе булды, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китермә. Икенчесе булды, әти-әни хакын үтә. Өченчесе булды, менә шушы Локман Хәкимнең сүзләре. Хәзер укыйм. Я бунайя, иннаха ин таку мithqala habbatin min khardal, fatakun fi sakhra aw fi as-samawat aw fi al-ard, ya'ti biha Allah, inna Allaha latifun khabir. Эй улым дип әйтә, эй улыкашым, әгәр дә тузан бөртеге кадәр генә берәр нәрсә булса да, һәм ул әйбер тау эчендә, яки күкләрдә, яки җирдә булса, Аллаһ Тәгалә шул тузан бөртеге хакында белер, һәм кыямәт көнендә күрсәтер. Дөрестлектә Аллаһ латиф һәм хәбәрдардыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу җәмәгать Лукманның 3нче васыяте, ягъни нәрсә генә әйтсәң дә, нәрсә генә эшләсәң дә, кайда гына яшерсәң дә, Аллаһ Тәгалә моны белеп торачак. Аллаһ Тәгалә бу хакта гыйлеме булачак. Аллаһ Тәгалә моны күрәчәк, ишетәчәк. Һәм менә бу җәмәгать бала тәрбияләгәндә бик мөһим булган бер этап. То есть, һәрбер кеше өчен мәгълүм бит инде, шулай бит. Балалар алар кызганыч, ләкин бик оста ялганчылар. Әгәр дә бала ялганлый башласа, ул дәрәҗәгә җитсә, ул бик каты искусный. Ул әти-әнинең хәлен белеп тора. Әти-әни хәзер злой немножко, монда хәндәшмәсә кирәк. Ага, әни әзрәк елмайды, значит, можно уже напирать, можно сорарга, можно нитергә. Алар бик яхшы беләләр. Һәм балалар кайсы бер вакытта ялганга төшәләр, ялганлый башлыйлар. Һәм менә аларга мондый сүзләрне, мондый мәгънәне җиткерергә кирәк. Ягъни, әтиеңнән каядыр качып, нәрсәдер эшләргә була. Әниең күрмәгән, ишетмәгән урында булып та нәрсәдер эшләргә була. Ниндидер сүз әйтергә була. Ләкин Аллаһы Тәгалә ишетмәгән, күрмәгән, белмәгән җиргә китеп булмый. Кайда гына булсаң да, Аллаһ Тәгалә сине белә. Кайда гына булсаң да, Аллаһ Тәгалә сине күрә, сине ишетә, нәрсә эшләгәнеңне. Әниең күзеннән, әниең колагыннан бу синең эшләрең, синең сүзләрең
Качсалар да, Аллаһ Раббыбыз гыйлеменнән бу бер кайда китми. Һәм шуңа Луқман нәрсә дип әйтә? Тузан бөртеге кадәр генә булса да бер әйбер ди. Ул сахрада булса ди, шүлдә булса, күкләрдә булса, җирдә булса да, Аллаһ Тәгалә ул хакта белә һәм кыямәт көнендә күрсәтә дип әйтә Луқман. Һәм менә бу җәмәгать бик тә мөһим булган әйберебез. Ул кечкенәләргә дә бара, ул зурлар ниләргә дә бара ул, балаларга да һәм зурларга да. Чөнки безнең ничектер менталитеттамы нәрсәдәме? Теге Аллаһ не видит, Аллаһ не услышит дип әйтүчеләр бар җәмәгать. Ул күфри сүзләр, алай әйтергә ярамый. Ул алай әйтү бик зур хата. Ләкин образ мышления күп кенә кешеләрдә шулай. Җир өстендә 7 миллиард кеше, 8 миллиард кеше, анда минем шикелле андыйлар күптер инде, фәләндер инде, төгәндер инде, дип үз-үзләрен, шушы хаталарын танымыйча, теге нигә калдыралар? На потом, да? Как-нибудь потом разберемся. Чыланга ташлар үзләренең эшләрен. Менә бу җәмәгать бик зур хата. Һәм шуңа кешесе дә, зурысы да, әти-әни дә, бала да бу хакта белергә тиешләр. Аллаһ Раббыбыз хабир, белеп тора бөтен әйберне. Аллаһ Тәгалә латиф, һәрбер кичкенә генә булган вак әйберләрне дә белеп тора һәм бу хакта аның гыйлеме бар. 4нче васыят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я бунайя", Луқман сүзләрен китерә инде. "Я бунайя, акимис салата ваъмур бил ма'руф ванха анил мункари васбир ала ма асабак, инна залика мин азмил умур." Эй улыкашым, намазларыңны торгыз, намазларыңны башкар, яхшылыкка өндә, начарлыктан тый һәм сиңа тигән авырлыкларда сабырлык күрсәт. Бу эшләрдә ныклык күрсәтергә тиешлебез дип әйтә Луқман. Һәм менә җәмәгать 3 әйбер булдымы? Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китермәү, ата-ана хакы, һәм Аллаһ Тәгаләнең ишетеп, күреп, белеп торуын белү, һәм 4нчесе намаз. Иң әһәмиятле, иң кирәкле әйбер намаз. Чөнки динебездә, ислам динендә эшләнә алырлык иң зур изгелек ул әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, намаз башкару. Шуңа Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә? Балагыз ди, әгәр дә ди 7 яшькә җитсә дип әйтә, аңа намаз укырга кушыгыз дип әйтә. Кушыгыз дигән сүзләр белән әйтегез. Кайдадыр йомшаграк, кайдадыр катырак, кайдадыр көлеп, уйнап, кайдадыр мотивировать итеп, конфет бирәм, бүләк бирәм, тегесе бирәм, монсы бирәм дигән сүзләр белән, ләкин балагызны чакырыгыз дип әйтә намазга. Инде балагыз әгәр дә 10 яшькә җитсә дип әйтә. Ул вакытта уже әгәр дә бала тыңламаса, бала әгәр дә нитмәсә, инде кул белән дә тәрбияләсәгез була дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шушы 10 яшькә җиткәч, балалар арасында ятакларны айырыгыз дип әйтә. Уже бергә ятмасыннар, уже аерым ятсыннар, аерым ятласыннар дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә монда карагыз, менә нигә Аллаһ илчесе 7 яшьтән 10 яшькә хәтле әйтте. Менә әгәр дә әти-әни, әгәр дә алар үзләре белән, то есть собой, если они дома будут показывать пример, әгәр дә әни кешедә намаз вакыты керү белән намазларын укый башласа, әти кешедә һәр вакыт азан әйтәме мәсәлән анында, камәт әйтәме, кичке намазларны, ахшам, ястү, иртәнгеләрне кышкырып укыса мәсәлән, то есть бала бит моны күреп тора. Теге мин понимаю анда теге хәзерге дөньяда кемдер мәсәлән яшәргә мөмкин ана зур замокларда, зур нәрсәләрдә, бала бер якта, бер әйбердә ишетелми, күренми, ләкин гадәттә без кичкенәрәк, торрак йортларда, квартирларда яшибез. Һәм нәрсә генә эшләгәндә дә намаздан, гыйбадәттән, бала кичкенәдән күреп тора. Аха, яхшы, кайсы бер вакытта уже кушылырга мөмкин, кайсы бер вакытта дугаларны ятларга мөмкин. Бер заман килеп җитә 7 яшь. 7 яшькә килгәндә уже әти-әни уже баласын ничек әзерләргә тиеш, дугаларын ятлатып бетереп, уже намаз тәртибен өйрәтеп, әйдә улым, әйдә кызым намазга бас. Әйдә минем белән бас, бергә булып укыйк, нитеп дип, ул сүз белән чакыра. Сүз белән чакыра, укый, 7 яшь булды, 8 яшь булды, 9 яшь булды, 10 яшькә килеп җиттек. Һәм Пәйгамбәребез нәрсә ди? 10 яшькә килеп җитсәләр ди, кул белән тәрбияләгез ди. Ягъни 7 яшь, вообще кичкенәдән әти-әнинең намазлы булуын күреп, 7 яшьтән алып әтисе, әнисе гел тукып, улым, әйдә намаз укыйбыз дип әйтеп торып та, бала 10 яшькә җитеп намаз
үзлеге белән, үз ихтыяры белән намаз укымый икән, ну димәк монда инде ничек әйтим инде, пряником не помогло, значит чем-то другим должно помочь дип инде. Әйме? Шуңа Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә ди? Кул белән тәрбияләгез дип әйтә. И то тәрбияләгәндә дә теге йырткычларча түгел, ниләрчә түгел, зыян китерми торган, инде авырлык китерми торган кул тәрбиясен бирегез диелә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә бала бәлиглыкка ирешкәнчегә хәтлек ул уже намазга басырга тиеш. Безнең гадәттә кызлар, малайлар 12, 13, кемдер 14 яшьтә булырга мөмкин, әйме, ләкин аңа кадәр ул уже намазга басырга тиеш. Ни өчен? Чөнки әгәр дә бәлиглыкка ирешсә, бетте уже. Анда уже баланың нәрсәләре, гөнаһлары уже языла башлый. Баланың әҗер-саваплары языла башлый. Ә ул бит намаз, ул бит безнең өстебездәге бурыч. Без аны башкарабыз. Безгә Аллаһ Тәгалә зур әҗер-саваплар насыйп итә. Без аны башкармыйбыз. Ул өстебездә бурыч булып кала. И еще плюс безнең гөнаһларыбыз арта башлый. Әти-әни тәрбия биргәндә, әгәр дә пробеллар калдыра икән, бала үсә, үсеп җитә. Аның теге тәне үсә, пока акылы бик особо үсми әле ул вакытта. Шулай бит инде, бөтенебез бит инде теге шундый булганбыз, шуннан үскәнбез бит инде, әйме? Ул вакытта әле баш бик үсми әле. Әле уйлау, фикерләү, ләкин Аллаһ каршында җаваплылык уже бар. И шуңа әти-әни җиңел карап, балага тиешле тәрбия бирмичә, баласы үсеп җитте, бәлиглыкка иреште, намазның ны хәрефен дә белмәсә, һәм аннан соң уже теге дальше ничек яшәде, шулай яшәсә, ул бит җәмәгать, димәк, синең хатаң сәбәпле синең балаңа нәрсә арта башлый? Гөнаһ багажлары арта башлый. Гөнаһ ни арта башлый? Бурычлары. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Луқман нәрсә дип әйтә? Акимис-сала. Намазны торгыз дип әйтә, эй улым дип әйтә. Кешеләрне яхшылыкка өндә һәм аларны начарлыктан тый. Сүзләрең белән, эшләрең белән, һич югы үзеңнең риза булмавың белән аларны начарлыктан тый дип әйтә һәм авырлыклар килгәндә сабырлык күрсәт дип әйтә Луқман. Ягъни бу дөнья ул гел алда гел булмый. Этот мир не состоит только из белых и розовых красок, әйме? Төрле вакытлар була, дөм караңгы көннәр дә була, шулай бит, авыр көннәр, авыр вакытлар да була. Һәм менә шушында Луқман нәрсә дип әйтә улына? Улым ди, авыр сиңа авырлыклар килгәндә сабырлы бул дип әйтә. Һәм менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә ышануның бер өлеше. То есть вера в предопределение, она включает в себя также и проявление терпения при жизненных невзгодах. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, кеше нинди генә авырлык белән теге бәрелешмәсен, нинди генә проблемага килмәсен, нинди генә авырлыкка төшмәсен, ул сабыр булырга тиеш. Чөнки әгәр дә сабыр итсә һәм тырышып шушы үз башыннан кичерсә, ахыр чиктә бу аңа әҗер-савап белән кире кайтачак. Ләкин әгәр дә ул сабырсыз булса, Аллаһ Тәгаләгә тел теш тидерсә, это несправедливо, так не должно быть, фәлән, төгән, шуның ише сүзләрне әгәр дә әйтсә, ул җәмәгать Аллаһ Раббыбызның газабына, ачуына китерә торган шушы юлга баса. Һәм шуңа тормышның шулай ук тагын бер кагыйдәсе һәм Луқманның улына булган насихаты сабыр бул. Авырлыклар белән каршылашканда, авырлыклар белән күзгә-күз чыкканда сабыр бул дип әйтә. Инна залика мин азмил умур. Һәм менә бу эшләрдә ди ныклык күрсәтергә тиешсең дип әйтә. Будь стойким в этих делах дип әйтә Луқман. Әйе. Һәм тагын 2 аят калды, ләкин безнең вакыт тәмам уже, хәзер азан була. Шуңа күрә, иншалла, әле алдагы дәресләрдә бәлки бетеребез, иншалла. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.